Тапшыруда тагын бер матур сәлам Кузнецк шәһәренә аша. Бүген икеләтә бәйрәмен милләттәшебез Кидряев Марат Наил улы каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән шын күңелдән яраткан хатыны Гүзәл, уллары Тагир һәм Салават котлыйлар. Ак кышларның мәхәббәтен кемнәргә бирә икән? Тигез һәм өлфәт мәхәббәт кемнәргә тия икән? Бәхетлеләр татыяны, без дә берсе шуларның. Хак Тәгалә насыйп кылган бергә үтә юлларны. Кадерле, яраткан тормыш иптәшем. Бер минутта буш булмаган тормышыбызда әйләнеп, балаларыбызны тәрбияләп, әкренләп һаман дөнья куабыз. Тик дөньяны куып җитеп тотучылар безгә кадәрдә, бездән соң да булмаячак сөеклем. Шуңа күрә бәйрәм хөрмәтенә бер мәлгә генә туктап алып, ял итеп, сирәк әйтелә торган сүзләремне җиткерим. Алтыным, Маратым, рәхмәт сиңа, мине гел аңлап, гел яратып, назлап, кирәк киңәшләреңне биреп, матур яшәвең өчен. Син мине чын мәгънәсендә бәхетле хатын итә алдың. Бәхетле булыр өчен тәхет кирәкми. Аның өчен тату гаиләдә исән балалар үстереп, иркә кучакка кереп, сыенып, яратып, яратылып яшәү җитә. Бу барысы да минем тормышта бар әйберләр. Шуңа ихластан сине котлап, яратам дип әйтәсем килә. Ниләр булды моңа диеп, карап тормап торап. Котлыйм сине чын йөрәктән, тавышларым калтырап. Калтырауның сәбәпләре ихлас сөюләр генә. Мине аңламаслар бары тик сөймәгәннәр генә. Әткәйебез, яратканыбыз безнең. Бүгенге матур бәйрәмеңдә сиңа чын йөрәктән тыныч, мул, матур балачагыбыз өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Яраткан әнкәйебез белән шулай матур итеп бергә яшәп, безне бәхетле итеп үстерегез. Без үз чиратыбыздан бары яхшы билгеләргә генә укып, йөзегезгә кызыллык китермәскә тырышырбыз. Кадерлебез, телибез саулык, ансы кирәк, тынычлык истәп телик. Балаларың белән бергә җыр бүләккә дип бирик. Кадерле Марат Наилевич, гаиләгез сезгә дип бүләккә аңлавыгызча җыр юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Biz sizni ишетмибез! Жанарымда тибен аз шишмәсен, әллә инде ихлас сөюдән. Туңган йөрәгемнең бозы эри, яратамын дигән сүзеңнән. Яраланган йөрәгемне үттердең назган, коендырдың татылы назларга. Гомерем буе барын көткән җаным, тынычланды ярым тапканга. Калган гомеремне синсез бәгърем, уздыра алмам инде бер көнедә. Язмышым син ышанышым булдың, янымда булшы гомергә. Яраланган йөрәгемне үттердең назган, коендырдың татылы назларга. Гомерем буе барын көткән җаным, тынычланды ярым тапканга. Яраланган йөрәгемне үттердең назган, коендырдың татылы назларга. Гомерем буе барын көткән җаным, тынычланды ярым тапканга. Икәү бергә татып алсак икән, мәхәббәтнең бәхет алмаса. Язмышымны хөлдәй парлы иттең, ялгызлыкка берүк салмасын. Яраланган йөрәгемне үттердең назган,